Бүген 22 августта Россия Федерациясе дәүләт флагы көне билгеләп үтелә. Ул Россия Федерациясе президентының 1994 елның 20 августында Россия Федерациясе дәүләт флагы көне турында указы нигезендә гамәлгә куелган. 1991 елның 22 августында Мәскәүнең Ак йортында беренче тапкыр 3 төсле Россия флагы күтәрелде. Әлеге мөһим көн уңаеннан муниципаль район хакимиятенең кече утырышлар залында хакимият хезмәткәрләре катнашлыгында җыелыш узды. Чарада муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитик һәм кадрлар бүлеге башлыгы Рәмил Нуртинов чыгыш ясады. Ул катнашучыларны Россия Федерациясенең дәүләт флагы турындагы федераль законнары белән таныштырды. Государственный флаг Российской Федерации является официальным государственным символом Российской Федерации. Государственный флаг Российской Федерации представляет собой прямоугольное полотнище из 3 равновеликих горизонтальных полос, верхней белого, средней синего и нижней красного цвета. Отношение ширины флага к его длине 2:3. Цветом российского флага приписывается множество символических значений, однако не существует официального толкования цветов государственного флага Российской Федерации. И самая популярная расшифровка заключается в следующем. Белый цвет символизирует благородство и откровенность. Синий цвет – верность, честность, безупречность и целомудрие. Красный цвет – мужество, смелость, великодушие и любовь. Күп милләтле ватаныбызның иксез-чиксез киңлекләрендә аклы, зәңгәрле, кызыллы байрак горур җилфердәсен. Һәрвакыт азатлык һәм бәйсезлек, гаделлек һәм изгелек тантана итсен. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.